Hayırlı kеш, эфирде яңалыклар, студияда мен Римма Авзалова бүгінгі шығарылышты. Әдәбият тәрбия чарасы булды һәм булачак. 80 яшын тутырган халык язучысы Фуат Садриев шундый фикердә. Халыкара хатын-кызлар көненә икеләтә бүләк. Кичтән концерт, көндез ярминкә. Метрә яулы җирлегә активлык күрсәтә. Яшьләр муханда волейбол ярышы оештырды. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Бу атнада зурлап халыкара хатын-кызлар көнен билгеләп үттек. Мөслимдә ул аеруча үзенчәлекле узды. 5 март көнне район мәдәният йортында узган бәйрәм тантанасында тамаша залына алма төшәр урында калмаган иде. Бәйрәмне бизәүче үзешчәннәр тамашачылардан да күбрәк булды. Теманы Әлфинур Ногманова дәвам итә. Иң элек район башлыгы Рамил Муллин гүзәл затларны бәйрәм белән тәбрикләп, җылы теләкләрен җиткерде. Шушы залда кунак булган гүзәл затларыбыз, әниләребез, кызларыбыз, тормыш иптәшләребез ихлас күңелләрне рөхсәт итегез шушы зур тантана белән тәбрик итәргә. Һәр вакытта тормышыбыз бәйрәм булсын, һәрбер вакытта тормышыбыз имин булсын, сау-сәламәт булыйк. Һәр вакытта шулай бәйрәм назы белән, бәйрәм тойы белән безгә матур итеп яшәргә насыйп булсын. Залда утыручы хатын-кызлар бәйрәм уңаеннан бик тә үзенчәлекле бүләк кабул итте. Бүләк дигәне Йолдызлык яшьләр эстрада сәнгате фестиваленең район туры гала концерты иде. Гадәттә хатын-кызлар 8 мартка бүләк үмит итәләр. Менә мин бүгенге концертка улымның чыгышын карарга килдем. Ул минем өчен бик зур бүләк. Әмәкәйдән килдем. Шушы концертны бизәр өчен анда чыгыш ясарга. Бүтән хатын-кызларны, әниләрне, әбиләрне бәйрәм белән котлыйм. Тамашачы һәр чыгышны алкышларга күмде. Татарстанда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышланган сәнгать бәйгесендә барлыгы 600-гә якын бала катнашты. Аның 300-е гала концертка узган иде. Җиңү яулаган үзешчәннәргә дипломнар һәм бүләкләр тапшырылды. Менә концерт карадык, бик матур булды. Балаларыбыз катнашты, әтиәниләргә, әбиләргә 8 март бүләк итеп концерт күрсәттеләр. Балалар да канәгать булды. Ota-analar da, əbilər də qənəğət bolğanda dip qalabız indi. Şəp oldu konsertləri. Bu bəyram bizə bik də qədərli. Biz şuna матур итеп тырышабыз бергә. Әйтергә кирәк, егет кызлар өчен ул көнне генераль репетиция булды. Чөнки балалар 6-7 март көннәрендә фестивальнең зона турында Мөслимданын яклады. Йолдызлык созвездияның Актаныштагы республика турына безнең инде иртәгә 160-ка якын бала катнашачак. Безнең 4 бию ансамбле һәм әлбәттә инде конференслар, аерым җырчылар да катнаша. Фестивальнең зона турыннан мөслимлеләр быел да җиңүләр белән кайтты. Хореография номинациясында Мизгел һәм Мөслим йолдызчыклары, Тукай бизәкләре ансамбльләре беренче, Ассы төркеме икенче урынны яулады. Вокал сона номинациясында Гүзәл Зиннурова, Азалия Хафизова беренче урынга лаек булды. Конференц номинациясында да безнекеләр уңышлы чыгыш ясады. Регина Шайгарданова, Азалия Хайруллина, Ринат Низамов беренче, икенче һәм өченче урыннарны яулады. Әлфинур Ногманова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Халыкара хатын-кызлар көне уңаеннан бәйрәм ярминкәсе үтте. Анда азык-төлек, кием-салым һәм кул эшләнмәләре белән дә сәүдә иттеләр. Ярминкәдә авыл хуҗалыгы формированиелары, шәхси хуҗалыклар үзләрендә җитештерелгән продуктларны тәкъдим итте. Ярминкәдән Лилия Шәймиева репортажы. Халык ярминкәләрне көтеп ала. Аларның максаты җитештерүчеләргә үзләренең продукциясын сатарга ярдәм итү генә түгел, халыкка җитештерүче бәясе белән азык-төлек сатып алу мөмкинлеге дә тудыру. Менә бәйрәм ярминкәсе үткәргәннәр, Мөслимдә шул хәтле бай, ярминкә халык күп, әйберләр үтә. Нәрсә кирәк, бөтен нәрсә дә бар монда. Рәхмәт оештыручыларга. Менә Мөслим ярминкәләре бик яхшы оештыра икән. Шунда халыкка бөтен яшәү өчен мөмкинлекләр бар. Рәхмәт шуны оештырган җитәкчеләребезгә, дөньялар тыныч булсын, саулык, сәламәтлек, тигезлек булсын Ходаем. Менә безнең бүген тагын чираттагы ярминкәбез. Бу ярминкә элеккеге чын базар, бу кайнашу шушында. Кайнар кыймагы, чәйе, аралашу менә хәзерге көндә бүгенге мизгелләрдә бит инде без хәзер ябылып беттек, аралашу җитмәй, тире күрешүләр җитмәй. Менә шушы ярминкә бу моның чын ачык мисалы. Сатабыз. Өзебезнең җитештерген сырларны, молочный продукцияны, экологически чиста, натуральный.
Шул кеше бик яратып ала. Менә монда без чыктык та. Монда күбесе әйбер алырга түгел, дуслар, танышлар белән аралашып, танышып түгел инде күрешеп, сөйләшергә. Бүген һәркем авыл хуҗалык продуктларын арадашчыларсыз гына сатып алырга тели. Чөнки кибеткә барып җиткәнче ул фәлән мәртәбә арта. Сыйфатлы һәм эшсез товарны нәкъ менә ярминкәдән табарга була. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Быелгы кыш шактый үзенчәлекле булды. 40 градуска җиткән салкыннарны да күрдек, бураннар да кимен куймады, кары да мул булды. Кыштан зыян күрүчеләр юкмы, шул хакта алдагы сюжетта. Быелгыдай кышны өлкән буында хәтерләми. Февраль башындагы яңгырлардан соң көннәр кинәт кенә салкынайтып җибәрде. Тарихка күз салсак, мондый салкын кыш 1941 елда күзәтелгән булган. Ул вакытта салкыннар 40-43 градуска кадәр төшкән. Халыкка шул мәрәҗәгедә шул салкыннарда игътибар итегез, электронагревательный приборны кулланырга заводское изготовление. Ilk vakitlerde bu abişneyi birinde kadarga soğuklarını bilen var deyip tabi 35 gradus buladır. Atnalar bile 31 dekabrdan 1 yanvar irtesine 56 gradus soğuk buldu bize. Bir maşinanda kabız almadılar. Maşinasına oturup bardım üstünge. Район метеостанциясының хәбәр итүләренчә, салкыннар уҗымнарга зыян салмаган. Әмма Мөслим инженерлык шелтәрләре җәмгыятеннән алынган мәгълүматлардан күренгәнчә, һава температурасы нык түбән төшкән көннәрдә күп фатирлы йортларда су линиялары каткан. Район үзәк хастаханәсенең ашыгыч ярдәм бүлеге хезмәткәрләре салкыннарның кеше гомере өзелүгә дә сәбәп булуын әйтә. Быелгы кыш түбән температуралы булды, карда күп яуды, суыкларда, каты суыкларда булды. Шуның өчен кызганычка каршы қатып үлүшеләр дә булды. 2 райондашыбыз февраль айында каты булды. Шуның өчен игътибарлы булырга кирәк. Погодага карап киенергә кирәк. Олы кешеләрне, инвалидларны күз оңыннан җибәрмәскә кирәк, аларга игътибарлы булырга кирәк. 24 февраль көне 2 райондашыбыз эшү аркасында бакыйлыкка күчте. Көчле салкыннар вакытында дөрес киенү һәм туклану кирәк. Урамга чыкканда синтетик киемнәрне гомумән кияргә ярамый. Урамнарда йөргәндә киенеп йөрергә кирәк. Анда и по необходимости ерак юлларга чыгарга ярамый. Потому что төрле чираклар бара, может машина подводить тора, может или тагын бер нәрсә. Шуңа күрә урамнарга чыкканда киенеп баш киемнәр киеп, кулларга, аякларга җылы әйберләр киеп чыгара кирәк. Кыскасы, кыш-кышлыгын әйтеп, һәр нәрсәгә әзер булырга кирәклекне күрсәтте. Хак булса, яз иртә һәм җылы киләчәк. Халык синоптиклары күп еллык күзәтүләрдән чыгып, шулай дисә дә, табигать гадәттә көтелмәгән сюрпризлар бүләк итә. Алдагысы хәерле булсын. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Кар быел чыннан да күп. Көн аралаш кар керәү туйдыргандыр да, махсус хезмәтләргә дә җиңел түгел. Урамнар кардан чистартыламы? Райондашларыбыз нинди фикердә? Халык фикерен Лилия Шәймиева тыңлады. Ай-хай быел кар күп яуды. Кар яумый дип аптыраганнар бүген рәхәтләнеп кар кыри. Рәхәтләнеп дисәң дә бик үк дөрес булмас. Яуган карны көрәп җитешеп булмый. Район үзәге эчендәге юлларны чистартучы оешма техникалары да җитешеп бетә алмыйлар. Әйтерсең, күкнең капусы ачылганда кар эшелоны белән Мөслимгә килеп төшкән. 2021 елга чыккач быел карны күп яуды. Моны барыбыз да күрәбез, һәм инде барыбыз да тоябыз дисәк була. Кар чистартучы, кар ташучы оешмалар мен инде үзләренең эшләрен җитешеп башкаралар дип уйлыйм. Быел кар күп яуды. Чистартып җитешергә җитешмиләр инде. Үзебезнең иш калдына кар күп инде менә балалар бакчасы кашында кар бик күп. Машиналар белән йөрү бик уңайсыз. Монда кар көннәрдә инде. Тирәләр юлны до конца әйбәт итеп эттермиләр. Менә урамнардан зиярга. Основной урамнарда әйбәт, әйме. Менә теге тыкрыкларда бек эттермиләр. Кар чистартучы оешмаларга инде Алла ярдәм берсен, эшләре бик күп булды һәм частный өйдә торучыларга да көн сайын булмаса да инде эш явып кына тора. Мин үз өем белән яшим. Почти көн сайын кар күрәбез инде. И күренмәй башлады, кыймалар күренмәй инде.
Юллардагы кор өемнәре әкренләп чистартылып та бетте. Бер җылытып, бер суыткан көннәр генә авырлык тудыра. Йомшак корны көрәү тырыс кебек тыгызлангач, көрәккә салып атуы да авыргарак туры килә шул. Кыш барыбер үзенекен итә. Вакытында ява белмәгән карлар җитешеп калыйм дигәндәй ишә-ишә явуын дәвам итә. Синоптиклар алга таба да кар явасын күрсәтә. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Халык язучысы Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге иясе Фуат Садриевка 10 мартта 80 яшь тулды. Авылда туган җире Мөслимдә яшәп иҗат итүче әдипне юкка гына татарның Шолоховы дип йөртмиләр. Фуат абый да Михаил Шолохов кебек үк авылга гашыйк. Теманың дәвамы алдагы сюжетта. Фуат Садриев улы Чакмакта туып үскән. Шунда 7 еллык мәктәпне тәмамлаган. Туган авылында аның музее да эшли. Урта мәктәпне тәмамлагач 1958 елда ул хезмәт биографиясын башлап җибәрә. Ә беренче әсәрен мәктәптә укыганда яза. 10 классны битергәч мин бер хикәя яздым. Конкурс игълан иткән район газеты, как раз үзебезнең. Алар җиңелделәр дигән. Ул беренче урын алды. Менә шуннан мин ныгытып дәртләнеп яза башладым. Бер пәрдәлек пьесаларда аларны куя торган ик шунда. Менә шу сөйрәп алып киреп китте мине шу сәхн. Мин бит драматург буларак кабул ителдем Союзга да. 76 елда минем беренче комедиям куелды. Неде Әлмәт дәүләт театрында. Аннары 2 ел сайын менә бер әсәр чыгып барды шул чорда. Язучылар союзына Фуат Садриев драматург буларак керә. Аның 2 дистәгә якын сәхнә әсәре бар. Шул ук вакытта проза әсәрләрендә яза. Шахзаманов эше, Көлми торган кеше, Таң җиле, Бәхетсезләр бәхте әсәрләрен укымаган кеше юктыр. Таң җиле романы өчен Фуат абый Әлмәт язучылар берлегенең Рафаэл Тхватуллин исемендәге премиясына лаек була. Бәхетсезләр бәхте трилогиясе өчен Тукай премиясын ала. Халык язучысы үзе дә татар әдәбиятына югары бәя бирә. Бүгенге әдәбият безнең начар әдәбият түгел. Прозаиклар да бар, драматурглар да бар. Яшьләр менә килмәү проблемасы бар инде бездә. Яшьләр килми. Нинди генә чаралар күрсәк тә юк, аның нигезе дә бар. Каләм хакы дигән әйр бар, гонорар. Менә гонорар аз. Моның өчен телне яратырга кирәк, бик укырга кирәк. Хәзер бит яшьләр укымыйлар. Менә төп сәбәп шунда. Фуат абыйның һәр әсәрен компьютерда җыючы да, беренче булып укучы да тормыш иптәше Сәйде Нур апа. Язучының илһамчысы да, тәнкыйтьчесе дә ул. Әсәрләренең геройлары райондашларыбыз, мөслимлеләр. Авыл тормышы, авыл кешеләре тасвирланганга Фуат Садриевның әсәрләрен укуы да рәхәт. Әле тагын озак еллар илһамланып иҗат итәргә, әдәбият сөючеләрне яңа әсәрләрегез белән сөендерергә язсын Фуат абый. Римма Авзалова, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе. Тормыш көнкүрешебезне кәрәзле телефон, компьютер, интернет шелтәренә башка күз алдына да китереп булмый. Дөньяны танып белүдә, теге яки бу өлкәдәге белемнәрне арттыруда интернетның роле зур әлбәттә, ләкин медальнең 2 ягы булган кебек, замана технологияләренең кеше акылына тискәре йогынтысы булуында танырга кирәк. Бигрәк тә үсмерләр өчен. Теманың дәвамы Әлфинур Нугманова репортажында. Балаларның акылына, аңына тискәре йогынты ясаучы деструктив төркемнәр турында күпләр беләдер. Белгечләр фикеренчә, аларның саны 300-гә якынлашып килә. Хулиганлыкка, террорчылыкка, хәтта үз-үзеңә кул салуга өндәүче әлеге төркемнәрнең ни дәрәҗәдә куркыныч булуын аңлатып тору кирәк тә түгел. Күпчелек балалар инде керә, аңламыйча, чөнки инде керәсен группага, например, ясалган бала чәчәкләр дип, инде вакыт үткәннән соң ул шул деструктив юнәлешкә үзгәртәр дәйсең, и бала белмичә дә шул деструктив группада торган мөмкин. Бу группалар бар суицидальный, шул джихад туризм группалары бар монда, терроризмныкылар. Шул юнәлешкә үндитән группалар, бу куркыныч юнәлеш. Социаль җилтәрләрдә утыручы һәркем әнә шулай үзе дә сизмәстән деструктив төркемнәр кармагына эләгергә мөмкин. Интернет җилтәрендәге законсыз мәгълүмат таратучы әлеге төркемнәргә каршы көрәшүче кибердружинаның район берләшмәсе 6 кешене берләштерә. Алар нигездә мәгариф системасында эшләүче яшьләр. Без инде Казан АТКсы представляет шул группалар списогын. Без инде шу 6 әгъза эчендә бүләбез группаларны. Бүген көндә Илшар группа чыга инде. Һәм инде алар шу группаларда подписчиклар арасында именно муслим представительләрен эзлиләр безне. Һәм инде тапкач без аларны я мәктәп
системасы аша я әтиәниләренә чыгып, шул группалардан чыгуын таләп итәбез. Безнең алда инде максат булып балаларны начар юлларда йөрүләрдән саклау, террорчылыкка каршы көрәш алып барабыз инде. Социаль челтәрләрдә шушындый террорчылыкка идарә торган группларда катнашкан балаларны ачыклыйбыз һәм инде аларга дөрес юл күрсәтергә тырышабыз. Кибер дружина членнары үткәргән мониторинглауның нәтиҗәсе бар. Кыска гына вакыт эчендә 271 деструктив төркемгә блок куюга ирешкәннәр. Ата-аналарга әйтәсе килә шундый фикер, балалар белән күбрәк шөгыльләнсеннәр иде, саф һавада күбрәк булсыннар, спорт белән шөгыльләнсеннәр, аларга игътибарлырак булсыннар, матур әкиятләр укысыннар, үзебезнең телебезнең матурлыкларын күрсәтсеннәр, концертларга йөрсеннәр. Олар ата-аналарга балаларын деструктив төркемнәр йогынтысыннан саклау чараларын да тәкъдим итә. Балаларның социаль челтәрләрдә нинди төркемнәрдә утыруы, виртуаль дуслары белән кызыксынырга киңәш итәләр. Кирәк булганда психологларга мөрәҗәгать итү дә файдага гына булачак дип белгечләр. Әлфинур Нугманова, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе. Мөслим районы укучылары быелгы уку елында республика фән олимпиадаларында 32 призлы урын яулады. Шуларның 20-се лицей укучыларыныкы. Алар иптәшләренә дә уңышка ирешү юлларын күрсәтте. Әлеге чарада Мөнира Арсланова да катнашты. Республика фән олимпиадаларында призлы урыннар яулаган укучылар сыйныфташлары, лицейдашлары, укытучылары алдында уңышка ирешү серләре белән бүлеште. Айсылу Хасанова физика, Гөлия Ханова, Алина Әминова, Айнур Шәймәрдәнов химия фәне буенча призлы урын алучылар. Алина лицей тарихына геологиядан беренче призер буларак та кирип калачак. Камила Габдрахманова химиядан Бөтен Россия олимпиадасының республика этабы һәм рус теле һәм әдәбияты буенча республика олимпиадасы призеры булып, капма-каршы кебек тоелган өлкәләрдә дә уңышка ирешкән. Айсылу физика белән егетләр генә кызыксына дигән фикерне тамырдан үзгәрткән. Татар теле һәм әдәбиятыннан рус телендә сөйләшүче, рус мәктәпләрендә белем алучы укучылар арасындагы республика бәйгеләрендә Резида Миннебаева, Эдита Барсиган, Светлана Макрчан, Камиля Хантимирова, Мәдинә Мирзаханова, Зилә Әхлиева, Аделина Бикмурзина Мөслим данын югары тоткан. Татар әдәбиятында призер булдым. Бик көтелгән ни урын иде. Төннәр буе йокламыйча әзерләдем, укыдым. Алга таба да катнашасы килә, әдәбияттан бик тә нык катнашасы килә, чөнки чынлап та ала торган әйбер. Мин бик шат призер булуыма, чөнки ул шундый горурлык. Ләкин мин икенче елларга да менә мин призер булдым дип әзерләнмим инде, бөтен әйберне беләм дип әйтмичәкмен. Тагын да ныграк тырышачакмын. Әле победитель дә булырга тырышачакмын, чөнки ул горурлык. Укучыларның кайберләре алдагы елларда җиңүче исеменә дә лаек булган. Алар иптәшләренә ирешкәннәрдә туктап калмаска, тырышып укырга, өстәмә шөгыльләнергә кирәклеге хакында әйттеләр. Эдита Барсиган белән Света Макрчан Татарстанда яшәгәч, без татар телен һәм мәдәниятен белергә тиеш ди. 2 ел подряд мин призер булам. Миңа призер булу бик ошый, чөнки ул миңа бик горурлы. Һәм теге елда мин үзем белмәдем шундый важный олимпиада, һәм бу елда мин уже бик нык тырыштым һәм готовиться иттем. Физкультурадан призлы урыннар яулаган Лилия Якубова, Айсылу Гарифуллина, Ранис Абдуллин, Алия Хайруллина спортта да җиңүләрнең җиңел генә бирелмәвен, моның өчен 7 кат тир чыгару кирәклеген әйттеләр. Укучыларны шундый югары дәрәҗәләргә күтәрерлек итеп әзерләгән мөгаллимнәр олимпиадаларда җиңүчеләргә һәм барлык укучыларга киңәшләрен бирделәр. Мөнира Арсланова, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе. Мөслим лицейында узган тагын бер чара 23+8 исеменнән үк аңлашылганча кичә ватанны саклаучылар һәм халыкара хатын-кызлар көне уңаеннан оештырылды. Лицейлылар безне хәрби киемнәрдән каршы алдылар. Егетләр дә, кызлар да, укытучылар да хәрби киемнән. 23+8 хәрби парады хәрби патриотик тәрбия бирү максатыннан оештырылды. 13 ел тәрбия эшләре буенча директор урынбасары булып эшләү дәверендә бу чара безнең һәрвакыт үтте. Бүген без инде аны уникаль парад рәвешендә үткәрергә уйладык. Үзебезнең тыл ветераннарыбызны искә алырга, Бөек Ватан сугышында катнашкан ветераннарыбызны искә алу йөзеннән дә бүген кызлар да, егетләр дә бердәм булып менә шундый хәрби матур парад формасында үткәреп җибәрсәк бик яхшы булыр дигән тигәлектә калабыз.
Toprak güvertenli, kumağımaz yaltınlaşır kılıklarını. Ulem, iyi beytin bulamısın, şiye bulgen mındık ulemni. Парадта 8-11 сыйныф укучылары катнашты. Командалар, ягъни сыйныфлар төрле өлкәләрдә көч сынашты. Мәкаль әйтемнәрне дәвам иттеләр, патриотик рухтагы шигырьләр сөйләделәр. Команда белән бию элементларын да күрсәттеләр. Бүгенге мероприятиедә кызыклы ярышлар булачак, эстафеталар. Әлбәттә, кызлар да катнашачак. Бу егетләргә багышланган бәйрәмдә. Һәм без киенгән киемнәрдә бик матур тора дип уйлыйм кызларда. Авыр булдымы монда киемнәрне табу бөтенлегезгә? Бик авыр булмады. Башта кыйынсынды, конечно. Но күргәч киемне. Киемнең ничек матур итеп торганын күргәч, бик шатландым. Бүген без мероприятиедә автомат Калашникова җыячакбыз һәм военный җыр җырлыйчакбыз, военно-патриотический. Шулай ук интеллектуаль теория эшләячәкбез. Без бу мероприятияны бик нык көттек, әзерләндек. Һәм инде шушы матур формаларны бүген киеп, без килдек. Солдат шурпы янып беткәнче шишенеп киенергә тиеш диләр. Лицей егетләре әлеге гыйбарәне тормышта сынап карады. Автоматны сүтеп җыюда кызлар да егетләрдән калышмады. Тәрбиялибез балаларны, армия сакларына баргач, үзләрен достойно тотырга һәм уже примерно белергә. Егетләрнең менә фикер үзгәрәме? Үзгәрмичә үзгәрә инде. Алар менә нигә карап шуп менә безнең чаралар үтә бит инде. Шунда карап бик кызыксыналар. Ничек армия турында алар кызык була башлый. Үзебездә сөйлибез, үзебез тегеп служиткәч уже беләбез ничек икәнен. Өйрәтәбез. Тырнак үстерүче кызлар идәннән линейка җыйды. Төсле байракларның символик мәгънәсен балалар хәрәкәтләр белән аңлатты. Кыскасы, күңелле шул ук вакытта патриотик рухтагы бәйрәм итте лицейда. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Муслим телевидениесе. 6 март көнне 31-нче кышкы спартакиаданың соңгы уены суперфинал ярышлары узды. Хәлиткеч бәйгедә мәктәпләр командасы һәм Төбән Табын авыл җирлеге спортчылары очрашты. Көн дәвамында хатын-кызлар һәм ир-атлар арасында канат тарту, биатлон, итекле футбол, шорт-трек ярышлары булды. Быел командалар артык актив булмады, уеннар сүлпәнрәк барды. Бүген безнең 6 март суперфиналга безнең чыктылар оешма предприятиеләрдән сборный мәктәпләр, инде авыл җирлекләр арасында Түбән Тавын авыл җирлеге. Һәм инде алар бүген көчләрен сынашып, супер чемпионнар булып калырга тырышачаклар. Хатын-кызлар, ир-атлар арасында канат тарту, футбол, итек киеп, биатлон һәм шорт-трек. Нәтиҗәләре билгеле булгач инде беленәчәк, кайсылар көчле, кайсылар җиңде. Мөселманнар спортны бик нык ярата, молодцы. Мин бик шат алар өчен. Алга һәм алга инде. Мин Түбән Тавын авыл җирлегеннән без финалга чыктык. Ул җирдә яратып шуам. Ел саен катнашам. Миңа 18 яшь. Мөселмандә инде мин үзем менә туганнан бирле шунда яшим, Мөселман җирлегендә кичкенәдән үк спорт белән шөгыльләнәм, чаңгы ярышы белән. Менә хәзер бүгенге көндә биатлон ярышында катнашабыз. Авыл җирлекләре һәм Мөселман командасы аркасында суперфинал дип атала торган. Бүген инде безнең суперфинал ярышлары үтә. Быелгы спартакиаданың үзенчәлеге шунда. Быел бөтен уеннар да безнең тышта бара. Бүген һәр команда да актив катнаша. Рәхмәт әйтәсем килә барлык килгән кешеләргә, катнашкан кешеләргә. Футболны яратман, яктыр инде. Менә быел спартакиада яңа уен түре итек футболы керде. Ансы аеруча үзе бер кызыклы уен. Райондашларыбыз бик теләп катнаша спартакиада. Бүген инде безнең иң көчлеләрнең берсе Тавын авыл җирлеге һәм мәктәпләр җиңма командасы. Шунысын да әйтергә кирәк. Авыл җирлекләренең күбесе спорт ярышларынан ныклы әзерлек белән килгән иде. Уеннарны оештыручылар Әмәкәй, Мәтрәй, Баланлы, Бәрәшбаш җирлекләре командалары мактап үтте. Үрәзмәт җирлеге ничәнче ел инде рәттән бер генә уенда да катнашмый. Симәк авыл җирлеге командасы исә үзенең көчен бары тик бер уен төрендә генә сынап карады. Уенның нәтиҗәләре буенча җиңүче команда билгеләнде. 31-нче кышкы спартакиада уеннарының абсолют җиңүчесе булып мәктәпләрнең җыелма командасы калды. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. Салаус Мухан авылы халкы спортка мөкиббән, бигрәк волейбол уеннарын үз итә яшьләр. Алай гына да түгел, әледән-әле ярышлар да үткәрәләр. Заманында бик күп спортчылар тәрбияләгән авылдашлары Шәһид Гатауллин истәлегенә волейбол турниры уздыра. Башлауларына да 20 ел булган.
7 март көнне исә халыкара хатын-кызлар көненә багышлап волейбол бәйгесе оештырдылар. Туган авылы өчен жан атып йөрүчеләр барда таулар да күчерергә була ул. Салмахан яшьләре моны беренче кат кына исбатламый. Тәвәккәлләп, масштаблы чаралар оештыруга да алыналар. Финанс юк дип тә тормыйлар. Үз авылларыннан гына түгел, Метрейдән, Мөслимнән дә спонсорлар җәлеп итәләр. Бәйрәм чорында узган турнирга 10 артык хатын-кызлар командасы җыелган иде. Ярчаллы, Сорман, Башкортстанның Илеш районыннан килгән спортчылар белән бергә үзебезнең җирлектән 8 команда ярышты. Бу ярышны мен предпринимательләр аша ишеттем һәм үземнең командамны җыеп алып килергә булдым. Бу командада безнең Лиса Зурта мәктәбенең укучылары һәм өлкән яшьтәге кешеләр дип әйтергә була инде. Без узган ел ШВЛ мәктәп командасы арасында республикада 2нче урында калган команданың ярышы белән килдек. Спортчыларга бүтән мөмкинлекләр дә тудырылган иде. Ярышлар Солмахан мәктәбе спорт залында үтте. Бәйрәм көне булуга карамастан пешекчеләр табын әзерләде. Җанатарлар уенчыларга көч биреп торды. Зөлфия кызыбыз 10 яшеннән бирле волейбол белән шөгыльләнә. Без инде бала уйнагачтан үзебез башта карарга килә башладык. Но инде яшь чакта үзебез дә уйнадык инде. Шуңа күрә волейболга яратып йөрибез. Бер ярышта калдырмыйбыз, һәрберсенә киләбез, җан атабыз. Иртәнге сәгать 9-да башланган ярышлар кичкә кадәр дәвам итте. Киеренке бәйгедә Ярчаллы шәһәренең Стрела командасы җиңү яулады. Икенче урында Мөслимнең Яшьлек командасы кызлары, Сорман районы волейболчылары 3нче урынны алды. Салмахан яшьләре киләчәктә Марс Тимергалиев исемендәге призга да волейбол турниры үткәрергә хыяллана. Ә Марс Тимергалиевны белмәгән кеше юктыр. Ул волейбол буенча республика чемпионнары әзерләгән танылган тренер. Әлфинур Нугманова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мен Римма Абзалова сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз, бездән аерылмагыз. Гадәттән тыш хәл барлыкка килгәндә 112 номерын җыярга кирәк. Янгын, юл һәлакәте, газ исе чыкса, хукук бузулар, милләтара яисә динара низаклар туса, тормыш һәм сәламәтлеккә куркыныч янаса, 112 номеры буенча ярдәм чакыру баланста акча калмаганда да, элемтә начар булганда да мөмкин. Тормышыгыз имин булсын. Мин тракторчы. Мин диктор. Мин табиб. Әм без блогерлар. Син дә үз һөнәреңне социаль челтәрләрдә күрсәт. Иң мөһиме татарча. Татарстан Республикасы Президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе һәм матбугат.ру порталы тәкъдим итә. Блогер татар бәйгесе. 10 җиңүче 20,000 сум премия белән бүләкләнәчәк. Бәйгенең шартлары blogger.tatar сайтында. Син дә лайкка лаек. Татарстан Президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе яңа бәйге игълан итә. Татар телендәге элмә такталардагы хаталар күңелегезгә тияме? Ана телебез өчен борчыласызмы? Хаталарны бергәләп төзәтик. Хаталы такталарны фотога төшереп, халык контроль электрон хезмәте аша юллагыз. Иң күп фотоматериал җибәргән 10 кешене кыйммәтле бүләкләр көтә. Бәйге быелның 1 февраленнән башланып 1 сентябрьдә төгәлләнәчәк. 0+. Мы все хотим стать успешными. Решить самую сложную в мире задачу. Жить так, чтобы захватывало дух. Всегда быть первым. Стать тем, в ком нуждаются тысячи, и дарить им надежду. Но всего этого может не быть. Научите ребенка безопасному обращению с огнем. С
спасем наше будущее вместе.